Татарстан амбарларында 4 миллион тонна ашлык булачак. Бу узган елгы 3 миллион 600 миңнән сизелерлек артык. Демек, республика үзен икмәк белән кирәгеннән артык тәэмин итә. Узы баручы атнада 4 район уракны инде тәмамлады. Беренчелек Нурлатта, аларга Апас, Койбыш, Эзәй кушылды. Башкаларның да узак көттермәвендә шик юк. Синоптиклар тагын бер атнага температура 20 градустан төшмәгән җылы көннәр вәгъдә итә. Фәнгә таяну, вақытында һәм сыйфатлы башкарылған агротехник шаралар һәм әлбәттә қыр батырларының тырыш хезмәте һәр гектардан 30-40 центнерға қадар уңыш алырға мөмкинлек бирә. Гөлнәр Сәйфетдинова урақның соңғы талпынышын күзәтте һәм қызықлығына мәғлүмәткә юлыпты. Армый талмы эшләүнең алтын җимешләре бу. Нурлат игенчеләре урақны беренче булып тәмамлап, Рөстәм Миңнехановка телеграмма юллай. Комбайнчылар, барлык ашлыкны ташучыларның шундай җитез унган булып эшләү аркасында урып җыю эшләрен вакытында республикада беренче булып тәмамладык. 32 мең гектардан артык бертекле һәм кузаклы культура игеннәрен җыеп алуга ирештек. Атна ахырына нурлатлыларга кушылып Апас, Койбыш, Зәй районнары игенчеләре дә җиңел сулап куйды. Башкалар да эзгә басып килә. Балтыш кырларыннан бер төклеләрне киләсе атна башына җыеп алырга ниятлиләр. Бүгенгә барлык мәйданның 10% калып бара. 20 хуҗалыкның яртысында эш бөтенләй тәмамланган иде. Алда шират, кукуруз, күп еллык үләннәр һәм рапска. Урып җыйнауның башында безне һава шартлары күпмедер куркытса да инде ахырдан барыбер безгә Аллаһ Тәгаләнең ярдәме дип әйтергә кирәк инде, көннәрне бирде. Балташның арбыр авылында бер төклеләрне җыеп бетергәннәр. Район буенча күрсәткеч 33 булганда, монда уңыш гектарыннан 45 центнер. Ашлыклар дымна кайтты, аларны инде киптергә туры килде. Амбарны хозяйствобыз көчле, яңа сушылык алып куйдык быел. Менә файдасы бик тиде. Хәзер күп еллыкларны суктыра башлаганнар, люцер ырлыгын җыялар, ул үзләренә дә сатуга да комбайнчыларның эше җиңеләйгән инде. Яз көне тракторда урак җиттеме комбайнга күчәбез, көчкенә тагы тракторга күчәбез инде. Ну, шулай һамада җирдә эшибез, лютерна суксак, Алла биса бетә инде. Быел алган ашлык үзләрендә саклана. Сатуга дигәнем, сразу теге мәшәкат әзерәк булсын дип, монда әзерләп куябыз сразу. Тюбостына була бу калганнары теге семиналар барда уже амбарларга кирип бетте инде. Тарыга, тары бит басып төшердек. Аны рецептлер белән һәм кәрисе салатырлесе барабыз. Ул арада кыр батырларына кайнар ризык әзерләнә, хезмәткәрләргә дә үзләренә дә уңайлы булсын өчен яңа ысул уйлап тапканнар ашсу осталары. Ашханадан ук савытларга тутырып чыгаралар. Казанда моны ланчбокс диярләр иде. Тәлинкә белән ашатканда басу буйлап йөгереп йөргәндә хайран озак китә, ашау суынадыр ие. Хәзер инде ашауларыбыз кайнар килеш бара аларга. Урак өстендә 25-әр кешегә хәзер 15-ләп игенчегә кырга ашарга чыгаралар. Барабыз басуга, берничә урынга. Беренче тукталыш җир эшкәртүче Илсур абый янында ланчбоксның уйлылыгын сизеп өлгергән инде. Үзеңә утырып ашыйсың, март соңарак та утырып ашарга була инде. Алнарак кисәр, әзерәк бер сәгать йөргәннән соң ашарга була инде. Бер үзләре эшләүчеләр янында шундый контейнерлар калдыралар, ә күп кеше булган җирдә элек кеше тәлинкәгә салып бирәләр. Яңалыкны да уңай кабул иткәннәр, арып эшләгәндә ничек тә тәмле диләр. Кырларга үз эшчән артистлар да чыга, таңнан төнгә кадәр эшләүчеләрне ял иттерәләр. Яныма Буаның коммуна хужалыгы басуларымынса уңыш шулай ук яхшы гектарыннан 43 центнерга җитә. Иң кимендә 600-700 сум барабыз инде. Иң кимендә шул 1000 була. Басуларда урып җыю белән бер рәттән туңга сөрәләр, көзге культураларны чәчәләр. Чәчү өчен уңышлы ел, дым күп быел дым әйбәт. Аксу авылында бәрәң балалар. 30 гектар чәчтек без бәрәңгене. Инде ха бәрәңге инде безнең бер 2-3 гектар гына калып бара. Бәрәңге өмәсенә ул халкы гына түгел, күрше Чувашия республикасыннан да киләләр. Монда булышарга килдек инде сурга. Бусында ту 50 гашан дусларда. Икенче бер фермер басуда кишер жия холып күп. Уңыш узган елгадан азрак булганга гына бераз кейфләре киткән. Шушы басуда алдагы елның 60 тоннага хәтлешеп куган иде. Менә быел инде 20 тонналар гына чыга инде. Сирәк булганлык белән ат кутка туры күп чыга. Биек тауның бірлі жәмғияты қырларында 200 гектар бәрәңге өсіп отыра, 6 сортта. Биыл бик көп. Субханалла. Күніне 100 тоннадан артық, бір күні 140 тонна бәрәңге азын. Бірі де бәрәңгені ұрлық ішінде ашарға да өстірәләр. Яңғырлы ел болғаш хәстәрін көрерге тұр килә. Среднем бәрәңгеге бір 5 тапқыр препаратлар белән керәләр. Биыл уже біз 7 тапқыр кердік препаратлар белән.
То есть анын сохранности, ауыртудан, уже бетен вредителерден. Икотнадашны темамларга жиналар. Беренгенин кубилиши элеге складларда соклана. Бүгінгі кінде бейелер 7 сум, 8 сум беренгенин нашар дейп дейтіп болмай. Шуна көре бәрі-бір біз куб партиясын тұрышабыз инде қышқа таба қалдырға. Жир кишисы бір түклілер білен бірге беренгі ешілшені жия соқлауға куя сота, әмме бары бір түп иқтибар біріншілік мәкке. Бүгілме Туқай Камытамағы Әлмет Мензелевск районларында бүгін ин көп суқтырылмаған мейданнар қола бере. Гүлнәс Айфыдзинова, Айсулу Ниғмаджанова, Рәмзіл Гарипов, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы.